Шаярасыз мәллә? Ул тиле-миле кызны коткарам дип, миссияны куркыныч астына куяргамы? Башына туалет утыргычы кийгән берәү сөйләнә. Безнекеләрне калдырмыйбыз. Харли Сандер дип өметләнәм. Шапарт кына эшләгез. Алар көчле һәм куркыныч кешеләр. Икенче отряд әзер. Атышны башлыйбыз. 3, 2. Малайлар, нишләргә җыенасыз? Нәрсә? Без сине коткарырга килдек. Коткарырга? Мине? Планыбыз да шәп иде. Алай булса мин кире дә керә алам. Коткарырсыз. Мыскыллый беләсең икән. Гафу ит, Харли Квин. Bloodsport. Шартлар шул ук. Миссия уңышлы тәмамланса, срогыгыз 10 елга кимрәк булачак. Буйсынмасагыз, наны шартлаткычка бызып, баш миегезне тирә-юнгә чәчрәтермен. Шушымы инде танылган суицид отряды. Лям-лям. Сораулар бармы? Кол. Нәк шулай. Яхшы, тәти малай. Без үләчәкбез. Шуңа өметләнәм. Кая килеп эләктем мин. Әйбәтләп тыңла. Миссия без уңышсыз булса, синмәйин. Ялган информация биргәнеңне белсәк, син мәйет. Машинаңа текән номерлар куйганыңны белсәк, син мәйет. Нәрсә? Юк. Ачык авыз белән yetkерсәң, Харли, юк. Тик ачык авыз белән yetkерергә ярый дигәнне аңлатмый. Планыбыз нинди? Мин каян белим. Син безнең лидер, син карар кыла белергә тиеш. Алайса син күтләр үбәргә тиеш дигән карар кылам. Бу пляж күтләр белән тулы булып, һәм азатлык өчен ул күтләрнең мин барысында үбеп чыгарга тиеш дисәләр, уйлап та тормас идем. пляжны күтләр белән тутырырга кемнең башына килсен? Кем белгән инде ул хайваннарны? Бу үз-үзеңне үтерү беләндер. Безнең үзенчәлегебез дә шунда. Кайгырып утырма. Сине моннан исән-сау чыгарырбыз. Мин ул сезне моннан исән-сау чыгарырмын. Авызыңны! Бу кайдюм әллә! Анамны гына! Аха. Джеймс Ганның суицид отряды. Мин яратам яңгырны. Күктән фәрештәләр пес итәләр сыман.